Бишек тирбәтергә әни кирәк. Йөрергә өйрәтергә әни кирәк. Кулына алып чебәкләргә әни кирәк. Усал малайларны элекләргә әни кирәк. Ятлар ятим димәсенгә әни кирәк. Өйләнгәндә киңәшергә әни кирәк. Дөнья артка дип киләсә дә әни кирәк. Хатын сиңа үпкәләсә дә әни кирәк. Әнигә ниләр кирәк? Уйлыйбыз без моны сирәк. Кем уйлаган? Кунакка дип килгән җирдән кинәт авырып чит бер шәһәр хастаханәсенә эләгермен дип. Бер туган сеңлем фатирында авыл мәшәкатьләреннән беразга гына арынып булса да, ял итеп ятасы урында хастаханә ишек төбен тапты инде. Ширин барас җиңләюгә бүлмәдәге авыруларны күзәтә башладым. Алар ниндирәк язмышлы кешеләр икән, шуларны беләсем килде. Бу палатада тагын күпме вакыт үткәрәсем билгеле түгел иде әле. Тиз арада аларның исем, фамилияларын отып алдым. Бишесенең дә шушы шәһәрдә яшәгәнлекләрен ачыкларга өлгердем. Тәрәзә янындагы караватта яткан озын буйлы, ябык кына йөзле Захар Семенович Назаров дигән кеше сәер карашы, сагыш тулы күзләре белән игътибарымны үзенә тартты. Нигәдер ул мине башкаларга караганда күбрәк кызыксындырды. Ләкин сүзгә саран, ап-ак чәчле бу адам беркем белән дә ачылып китеп сөйләшми. Хәтта сорауларга да бик кыска гына итеп җавап кайтара иде. Сагышлы күзләре дә кешеләргә туры карарга яратмый аны. Гомумән, үзе генә белгән эчке дөньясының чиксез сагыш диңгезендә йөзгән бер кеше булып күренде ул миңа. Шатлыктан аның ниндирәк кеше булуын белү минем өчен чишелмәс бер төен булып тоелды. Ләкин тормыш минем өчен көтелмәгән очрашу әзерләп куйды. Бер көнне иртәнге аштан соң ул миңа татарча килеп эндәште. Мин сезне урыс милләтеннәндер дип уйлаган идем. Татарча сөйләшкәнегезне ишеткәч, бөтенләй өнсез кала яздым. Менә мин үземнең татар икәнлегемне, гомумән кеше икәнлегемне онытып барам инде, диде Захар Семенович көлемсерәп. Ләкин бу аның күзләрендә чагылмады. Андагы сагышлар гына арта төшкән кебек тоелды. Әңгәмәдәшемнең бу сүзләреннән соң күңелемдә аңа карата булган шикләнү арта төште. Бәлки ул үзенең күп елларын төрмәдә үткәргәндер. Әллә минем шикләнүләремне сизеп, әллә минем белән ачыктан-ачык сөйләшергә теләп, әйдәле, аулаграк урынга барып сөйләшик диде. Без юлдан читтә аерым гына үсеп утырган ялгыз агачка таба юнәлдек. Менә мин дә шушы агач кебек инде. Күрәсеңме? Тирә-якта күпме агач, бусы ялгызы гына үсә. Ялгызлыкта бу агачның бер гаебе дә юк. Аны бәлки кешеләр үзләре аерым утырткандыр. Бәлки орлыгын җил шушы ялан җиргә китереп төшергәндер. Минем ялгыз калуыма үзем генә гаепле, диде дә Захар Семенович ялгыз агачка аркасын терәп чирәмгә утырды. Беркем белми аның кайчан туган чагын, беркем белми аның серләрен, беркем белми аның кайчан
Yıllar kişe yalğızı Күңел хаман тарта Туып үскән яка Ағашыма кайтам ашкына Яфрак яргач, шаулый ялгыз агач Ял итәргә чакыра юлчына Хуш исле ягыма, туган туфрагыма Тарта мине яшел якташым Хуш исле Яшел якташым Тормышым матур гына башланса да, бүгенге көннәрем күпләр өчен гыйбрәт буларлык. Балачагым, мәктәп елларым әти-әнием янында җиңел генә үтеп китте. 10нчы сыйныфны тәмамлагач, Казанга институтка укырга кердем. 5 ел күңелле студент тормышында кайнадым. Уку җиңел бирелгәнгә күп көч түгәргә туры килмәде. Стипендия, авылдан әтиләр җибәргән акча яшәргә җитеп тора иде. Шул елларда тормышның тәмен, күңел ачуның сихри хисләреннән исерү ләззәтләрен татыдым да инде. Шушы татлы тормыш мизгелләре әкренләп мине бөтенләй әсирлеккә алды. Ә үзем авылдан, якыннарымнан читләшә бардым. Хәтта 4нче курста укыганда әтим вафат булгач, югалтуның минем өчен никадәр зур, авыр һәм кире кайтаргысыз икәнлеген сизми дә калдым. Яшь чак, жүләр чак дип кенә юкка әйтмиләр. Мин дә шул юләрлеккә алданып, типтереп яшәп калырга омтылдым. Күңел түрендә туганнарыма, якыннарыма урын азайганнан азая төште. Күп нәрсәләр хакында бөтенләй уйламый башладым. Хәтта әниемнең авылда ялгыз турып калуы, аның анда ничек дөнья көтеп ятуы да мине борчымый иде. Ялга кайтканда да мин күбрәк дуслар янына ашыга идем. Институтны тәмамлагач, шушы калага эшкә җибәрделәр. Моңа бик шатландым, чөнки шәһәр тормышын яратып өлгергән идем инде. Зур хыялларга чумып эшли башладым. Тиздән Зилә исемле кызны очраттым, гашыйк булдым һәм бераздан гаилә дә кырып җибәрдек. Эштән 2 бүлмәле фатир алдым, улыбыз туды. Тормыш җай гына ага башлады. Ә яшәү җиңел чакта кемгә хаҗәт башкаларның хәле? Шуңа күрә мин гел үземне генә кайгырттым. Тапкан сайын табасы, башкалардан өстенрәк күрнәсе килде. Кыскасы, күңелне байлык дигән убырлы карчык яулап алды. Әниемне ул җибәргән каз ите ашаганда, я ул бәйләгән җылы оек башларны кигәндә генә исемә төшерә идем. Балачактан әнекәм мине саклады, иркәләде, салкыннарда тумасын дип, ыйык башлар бәйләде.
изге теләк теләгәнгә бәлә каза күрмәдем. Кулларыңнан күңелеңнең саклаганга җылысын эшеп туңып йөрмәдем. Дуга укып бәйләгәнгә, изге теләк теләгәнгә бәлә каза күрмәдем. Истәлегең булып тора, син бәйләгән җылыйым, минем өчен шулайыктан кадерлерәк кием юк. Кулларыңнан күңелеңнең саклаганга җылысын эшеп туңып йөрмәдем. Дуга укып бәйләгәнгә, изге теләк теләгәнгә бәлә каза күрмәдем. Әнкәй бәйләгән ыектан аерылып булмас ул. Изге куллардан бәйләнгән бер кайчан да тузмас ул. Кулларыңнан күңелеңнең саклаганга җылысын эшеп туңып йөрмәдем. Дуга укып бәйләгәнгә, изге теләк теләгәнгә бәлә каза күрмәдем. Кулларыңнан күңелеңнең саклаганга җылысын эшеп туңып йөрмәдем. Дуга укып бәйләгәнгә, изге теләк теләгәнгә бәлә каза күрмәдем. Бәлә каза күрмәдем. Бәлә каза күрмәдем. Бер көнне өйдә гадәттәгечә газеталар караштырып утырам. Хатыным миңа: "Иске киемнәрең бик күп җыелды. Әллә шуларны авылга әнигә салып җибәрәбезме? Иске булса да бик нык бит алар. Авылга кайтканда я үзең, я абыең өй арасында кияр иде", диде. Мин газетадан аерылмыйча гына: "Ярар, җибәр", дидем. Икенче көн эштән кайтуыма Зилә посылканы җыеп әзерләп тә куйган иде. Мин анда нәрсәләр тутырганын сорап та тормыйча, тартманың капкачын кадаклап куйдым да тышына адресны яздым. Бу посылка Газиз әниме барачак дигән уй ул чакта башыма да кирип чыкмады. Шуннан соң 5 айлап вакыт үтеп, посылка хакында онытып диярлек бетергәч, әниемнең вафаты турында телеграмма килде. Мин тиз генә җыендым да Казанга очтым. Аннан автобуста район үзәгенә килеп төштем. Кичке сәгать 5ләр тулганда авылыбызга кайтып җиткән идем инде. Өйдә әниемнең җансыз гәүдәсен күрүгә, йөрәгемнең кайсыдыр бер кылы өзелгән кебек булды. Тамак төбенә төер килеп тыгылды. Әниемнең күз нурлары сүнгән, көзге яфрактай саргайган йөзенә карадым.
Ни өчендер әни миңа бик салкын караш белән карыйдыр төсле тоелды. Карашын җылытыр өчен аны кочаклап аласым. Янында утырган күрше карчыкларга игътибар итми сөйләшәсем, хәлләрен сорашасым, җылы сүзләр әйтәсем килде. Ләкин буларның ни кадәр урынсыз, ни кадәр мәгънәсез икәнлеген аңлап, сискәнеп киттем. Нәкъ шул чак бу бит бердән-бер кешемне гомерлеккә югалту дигән уй агулы ук булып йөрәгемә килеп кадалды. Захар Семенович берничә минутка тирән уйга чумды. Ни әйтергә дә белми, аның сагышлы, яшьле күзләренә карап утыра бирдем. Тирән итеп тәмәкесен суырды да, уйларыннан арынып күз карашын читкә борды һәм сөйләвен дәвам итте. Икенче көнне әнине җирләдек. Кичкә таба өйдә мәшәкатьләр кими төшкәч, айбыем миңа әйдәле энекәш дип мунчага таба алып китте. Ниһаять өзелгән сүзен дәвам итте. Менә хәзер әни дә юк инде. Сиңа хат язып мәшәкатьләнәсе дә булмас. Их, көтә иде бит ул синең хәбәреңне. Ширләп аяктан йыгылгач та көтте мәрхүмә. Ә син елга бер тапкыр да кош теледәй генә булса да хат язып җибәрә белмәдең. Мин абыем алдында акланырга тырышып карадым. Вакыт юклыгына, эш күплегенә зарландым. Ләкин булар абыемның ачуын гына чыгарды бугай. Син, диде ул, күзләрендә ачу чаткылар уйнатып, укып чыккач, борыныңны күккә чия башладың. Әллә үзеңне бик зур кешегә саныйсыңмы? Әнигә хат язарга күп вакыт кирәкми. Айына ярты сәгать азрак йоклаганнан үлмәс идең әле. Игътибарың, ихтирамың юк синең якынларыңа. Иске москы киемнәреңне җибәргәндә шулар арасына ярты кило кәнфит базарда кыстырмагансың бит, ичмасам дип, теге посылка турында исемә төшерде. Аның өчен күршеләрдән гәрләнгәнен күрсәң иде әнкәйнең, ә син кәнфит түгел, 2 авыз сүз дә язып салмагансың бит. Сине юк бит сердәше, ишет мине, ишет, кайт тизрәк балам, газаплама көтә бит анаң. Ишет мине, ишет, кайт тизрәк балам, газаплама көтә бит анаң. Әнкәң елый, сине сагына, кайт син улым, анаң янына. Түшәк өсте, әнкәң күз яшы, юк бит аның бүтән сердәше.
Әйе, ике авыз сүз дә язып солмағанмын бит. Бәлки шулар йыккандыр да инде әнкәйне аяктан. Билгеле, ул төнне йокы булмады минем өчен. Әниемнең миннән килгән посылка кәгазен алгач, ничек шатлануын, бу хакта күрше карчыкларга мактануын, аларга күчтәнәчтән авыз иттергә вәгъдә итүен, икенче көнне бәләкәй шунасын сөйрәп, район үзәгеннән посылканы алып кайтуын, ачкач, аның эчендә иске-мыскыдан гайре бер нәрсә дә булмаган күргәч, йөрәгенең әрнүе мең кат бер артлы күз алдымнан үтте. Менә шул көнне аңладым мин үземнең никадәр гамьсез булуымны. Таң атканчы оятымнан ни эшләргә белми, әйберләремне алдым да, кеше кара күргәнче район үзәгенә юл тоттым. Менә шулай, кара кеше кебек качып киттем мин туып үскән авылымнан. Авылдан, күршеләрдән качып китеп була, тик үзеңнән качып булмый икән. Игътибарсызлыгым белән газиз әниемне рәнҗетүем улай гына да түгел. Аның бу дөньядан вакытсыз китүенә дә сәбәпче булуым йөрәгемдә мәңге төзәлмәс бер ярага әверелде. Бу уй миемне бораулады. Тора-бара элекке кыюлыгымны югалттым. Хәтта чит-ят кешеләрдән дә ояла башладым. Әйтерсең, шундый гамьсез кеше икәнлегемне маңгаема язып куйганнар. Hasret izlerinden Mongoyu'da sırlar saklıysan Eneyim kuz nurum kötmini
bekledim Oluşamın diyen günümde Eniyim yüzün nurum Gütmini Baytarmın Eniyim yüzün nurum Gütmini Baytarmın Әнигә хәлегезне бәйнә-бәйнә аңлатып, абыйгызга хат язып җибәрмисез. Мондый хәлдә мин аңа нигә кирәк? Мин аның өчен күптән югалган кеше. Чөнки ул чынлыкта нинди кеше икәнлегемне әйтеп биргән иде бит инде. Күземне ачарга теләгәндер. Яисә тормышымның ничек булып бетәсен алдан белгәндер ул. Ә мин шуннан дөрес нәтиҗә ясый белмәдем. Кешеләрдән читләшүемне дәвам иттем. Ә менә синең алда никтер шешелеп киттем. Ни өчен икәнен үзем дә аңлап бетермим. Әллә туган телемне бик сагынганмын. Әллә йөрәккә җыелган моң-зарның дөньяга чыгар вакыты җиткән. Тик шуны яхшы беләм. Мин инде тормышымны төзәтә алмам. Оясыз эт шикелле инде мин, үзем авыру, үзем кешеләрдән куркам. Хәтта исемем дә үземнеке түгел, мин бит Заһид исемле, Сәмигулла улы Заһидмын. Ә ничә еллар Захар Семенович кушаматы тагып йөрим, диде әңгәмәдәшем, бик тә ачынып. Язмыш миңа ник кире ягы белән борылды икән? Әниемне рәнҗеткән өченме? Әллә үземне туган җир, туганнар тамырыннан үзгән өченме? Буларга һич җавап таба алмыйм. Табып та булмас инде. Соң инде. Соң, диде Заһид агай. Агып төшкән яшь тамчыларын кул сырты белән сөртеп алды. Yıraklarga gittim, seni öksüz ettim. Nice yıllar yalnız intiktim. Şul kaderlik gökkeş ulun qaytып җиткәч бәхилләшмәгән Тирә-якны күзли төсләреңне эзли, тик юк иде алар югалган. Йөргән эзләреңдә язган сүзләреңдә җанарың өткер сагыш моң калган.
neşeler dolu senin sınavı yolun niler bilen güne vakılarımın o güneşler dolu senin sınavı yolun niler bilen güne vakılarımın Behilleşmeyen ekem ni gitti Менә минем хакта белдең инде, диде дә, урыныннан торып, хастаханәгә таба юнәлде. Мин дә кузгалып, аның белән янәшә атладым. Палатага кадәр араны сөйләшмәй генә үттек. Хәлем китебрәк тора дип, Заһид агай кичке ашка барудан баш тартты. Үзем генә киттем. Ашап килүемә палатага табиблар җыелган иде. Алар безгә беразга керми торырга куштылар. Вакыт уздырырга тышка чыктым. Яныма сеңлем белән киявем дә килгән иде. Озак кына сөйләшкәч, аларны озаттым да бүлмәбезгә кердем. Заһид ага яткан урын буш иде. Ширек чәйү сәбәпле аны башка бүлмәгә күчергәннәр. Икенче көнне палатага килгән табиб миңа бер бит кагаз сузды һәм Захар Семенович бирде диде. Мин кагазны алып, Заһид агайның хәле һәм аның кайсы бүлмәдә ятуы турында сорадым. Ул бүген якты дөнья белән бәхилләште. Коткарып кала алмадык диде. Кулымдагы кагазга күз ташладым. Ул гади бер дәфтәр бит иде. Икегә бөкләнгән. Анда матур итеп язылган шушы шигъри юлларны укыдым. Киләчәккә корган хыялларым туман кебек бик тиз таралды. Оныттылар мине якын дуслар, туганнар да никтер югалды. Бу ялгызлык минем язмышымда миңа дигән берәр казамы? Әллә инде газиз әнкиемне рәнҗетүем өчен җәзамы? Күктә янган якты кояшның да карашлары миңа сүрелә, киләчәгем сагыш күлләрендә йөзгән ак каш булып күренә. Сагыш баса яшьле күзләремне, әнием калды күңелем түрендә, ашкынсам да туган якларыма, көтүче юк туган җиремдә. Сагыш тулы яшьле күзләремә гомеремнең чиге күренә, әнкәм булса, гафу үтенергә кайтыр идем туган җиремә. Ялгызлыктан якты дөньяның да югалтты мин ямен, кадерен, ялгызлыкка нукта булар инде. Шит җирләрдә ялгыз каберем. Бу юллар миңа Заһид агайның бераз серле дә, фаҗигале дә дөньясын ача төште. Аны кабат күреп сөйләшәсе, ниндидер киңәшләр бирәсе иде бит. Ләкин уйларымны Заһид агай әйткән сүзләр бүлде. Соң инде. Соң. Sözenlen jalanar idik, koy
Әлде бит үште күнелене Үзгәләнеп үксеп еласак та Кайтарып булмый шул әнине Әнкәм куянын назын тоеп Их, яшисе иде дөньяда Ынтыласы иде бер мизгелгә Арынып бер авыр уйлардан Ынтыласы иде бер мизгелгә Арынып бер авыр уйлардан Арынып бер авыр Хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, әле сез кайтарып булмый шул әнине исемле тапшыру тыңладыгыз. Эльверд Хәммәтшинның «Посылка» исемле хикәясе кулланылды. Гәрәй Рәхим шигырьләре алынды. Инде музыкаль яктан Ришат Туфатуллин башкаруындагы «Ялгыз агач» исемле җыр, Лилия Муллагалиева башкаруындагы «Оек баш» исемле җыр, Алсу Хиссамиева башкаруындагы «Әнкәемнең күз яше», Илһам Шакиров башкаруындагы «Әниемә хат», Нәфкать Нигъмәтуллин башкаруындагы «Бәхилләшми, әнкәй, ник киттең» һәм Асылъяр башкаруындагы «Кайтарып булмый шул әнине» исемле җырлар бизәде.